إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الغودة من لساني Яфра хо гоули. Барлык мактау бер Аллаһу Тааланың үзенә генә булсын. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямга күңел тулы чыккан салават шариhlerне без ирсәем. Ассаламу алейкум, рахматуллаһи ва баракатуһу. Мөхтарем, газиз дин кадәршларым. Иман нәваминең 40 хадис китабыndan дәреслебезне Аллаһу Таалага таваккал Allah Taala'dan yardım sorab başlayбыз inşallah. Hadis. Bütün işli яхшы итеп эшләргә кирәк. Abu Yarlah Şaddad bin Aws тапшырганша radiyallahu anhdan Peygamber galeselam әйтте: "Dürüstlikдә Аллаһ bütün işне яхшы итеп эшләргә буйрды" ди. Сизгә әгәрдә үтәргә торклыса Jân yesin. Yaxşı sul bilan götürigiz. Qurban şolsağız, яхшы итеп şолгыз qurbanлыгызны. Här birigiz özining pishağyn яхшылап, ötkindänsin hem haywanny azaptan qutkarsın di. Bu Sahih Muslim jënta undakile dürüst hadisden sano. 50 hadis möhtäram jemaatımız muslimin islam beynin negizlärindän birsi bulup sano. Ягъни бу хадис исламның бүтән хөкемнәрен дә безгә мусульманнарга яхшы итеп башкарырга буйрыла. Әгәр дә кеше шушы хадис буенча гамәл кылса да ришиттерәм. Аллаһын ягъни Аллаһын кушканы үтәсә, тыелганнан тыелса, харамдан сакланса, ахират өчен дә һәм дөньясы өчен дә тырышса, ягъни тигез итеп апарса, бу кеше ике дөньяда да бәхет сәғдәткә ирешәчәк иншалла хәдисне аңлау бөтен эшне яхшылап эшләү кирәк ягъни шариғәттә билгеләнгән бөтен эшне төгәл һәм шай итеп башкарыу зарури булып сана хақта хаҡта аллаһ субханаа тәғәлә ғәззәжәл изге китабы ҡөрән кәримдә әйтә инна аллаһа яъмуру билғадли вәлихсан ди Дүреслекдә Аллаһ таала гадирлекдә буларга һәм изги хәммәлләр кылырга буйра. Яхшылык кылыгыз ди. Раббыбыз икенче бер хадис, икенче бер аятта әйтә. Яхшылык кылыгыз, дүреслекдә Аллаһ яхшылык кылучларны ярата. Менә Аллаһ Рәббез үзе безгә буйра, яхшылык кылыра. Хәм шул вакытта

Allah bizden razı bular. Agar de Allah Taala razı biz gämellärnämiz Allah Taala bizden razı bolmay. Allah Taala bizden razı bolmadık biz gunahlı bularız. Gunahlı buldı biz iken, biz bəhətke uşqa irşalmaybiz. Dünyada da ham axirəttədə. Agar de indi de sen Allah Taala tiyğan işlärnə tiyilmadan, Allah seni razı bolmadık kan, sen dünyada uqurasın o cəzasın, ham axirəttədə uqulışda xətrəttə Allah sağ

Ине амаллары булсын, шариат амаллары булсын, дөнья эшләре булсын. Барсында Алла Таала разы булганчы башкарга тиешле сәхмәт дин муслими. Хәммебез дә яхшы итеп эшләсәк, хәммебез дә ярата. Рәббебез дә шулай юк. Яхшы итеп эшләгән хәмәлни, яхшы итіп башкарган шне ислам дин Аллаһ була. Әгәр дә инде тулай итеп тотмыйбыз икән ислам динен шәләй белә генә ялкауларча яғни ихласлык белән башкарабыз икән аллах разый булмый без нәрсә генә эшләсәк тә нинди генә гамәл кылсак та нинди генә изге эшләр эшләсәк тә барысы да үзебезгә кайта мөхтәрәм жәмәте бисе менә шуңа шакта аллах раббыбыз әйтте бит дөреслектә аллах тәлә гаделлектә Мене біз Аллах Тайланың ісімі біле біз, ол әл-ғаділ, ісімі әғзам китабындан, шоның бір көркен ісімі, ол ғаділ, әл-ғаділ. Аллах та ғаділ екен демек, біз де ғаділ болуға тиеш. Иңе өлі өзіңе қарата, кішілерге қарата. Хам шола юқ, үй жәмәғатыңне, қатырыңа балдара қарата, терек күршілеріңе Хам башқа кішілер білі мүнәсөбетті сен ғаділ болуға тиеш. Көркен мұғамбәлі де, kişiye şin İslam'ı kürsetik etmiş. Bugün günde kızanışa karşı bizde bu musulmanlarla din tutuşu bir gerekti. Şin İslam'ı sahabeler kürsetken gibi kürset almıyoruz. Şuna göre bizim arttan yer dinge kürsetler de sirek. Bulsa da parmak buna sanardık. Ne? Neyse ki ne izgi kamaşlasak Allah rızalı için başkalar Шуның хакта Раббыбыз әйтә, яхшы итеп эшләү фарызны үтәгәндә дә, харамнат йылганда да, кешеләр арасында булган мөнәсәбәтләрдә дә кирәк. Кеше эшләрен дөрес итеп тулы сенса, һәм бу кагыйдәгә туры китереп эшләсә, менә әл алда әйткәнчә, шушы кагыйдәгә туры итеп эшләсә, Аллаһ разы булганча, тулы сенса динне камиләрәүштә тотса, аның гамәлләрен кабул итәчәк Раббыбыз кеше әле әйткәнсә ике дөньяда уңышка ирешәчәк менә нинди генә без ғамал кылсак да мохтарам жамаатым аны кеше өчен ягъни түгел ә үзеңә эшләгән кебек эшләргә тырыша кирәк чөнки без әйтәбез бит нәрсә генә эшләсәк тә менә монда нинди генә ғамал кылсак та раббыбыз әйтте менә бу пәйғамбәр хадистә «Курбан шалсагыз да яхшы итеп чалыгыз ди Хайр бергез, уҗның пичагын яхшылап үткәләс, үткәнәтсин ди, һәм хайванны гасобтан قтып караш инде. Яни хайванны азатлап суймасын ди, пичагы үткән булсын ди, яхшы итеп башкарсын ди, яхшы курбан, яхшы курбанны сатып алсын Ни өчен? Бу янда сөй булар, үзебелә курбан дип. Әлбәттә, ул куйган курбанга бармы? ми нәрсә мисал китерем. Бүген көндә курбанга тәкә булсын. Узенен семейный бюджет экономит и держит волна вас. А кибитка кирганда экономит и тут урнда анда уйдавда йог. Азаракны, арзанаракны, Сулата, сударакны зелератырша. Аллай тугер, мухтарин жанусы. Несек сойдадын, сен ашлай койта. Семезны моторын салдырдын, сен ашлай рауштай койта. Шулай ук, арыкны, ябыкны салдырдын, агзалар имбелген хайван, сен ашлай койта. Менә бу мисал белән китереп аңлату өчен бүтән эшне яхшы итеп эшләргә кирәк дигән бу хадис бит инде бу. Бер турмышта булган вакыя турында әйтү төс Бу дәресне дәвам итеп. Бер кеше йортлар сола, бик күп. Инде пенсия яшына җитә. Пенсия яшына чыккан җиткәс инде, хуҗа Я хуҗа дий, афәнди дий. Инде мин пенсия яшына җитте дий. Менә рөхсәт итәсеңме? Пенсия китергә дигәч, рөхсәт итәм дий. Тик бер шартым бар сиңа Условия. Инди шартты. Мен әтеге үзен башлаган катлаваны дай, катлаван, Я, я, фундаментны. И дип инде, катлаван калсаган бу, стрейтл бу. На шу Ине алып түбесенә хәттә салып битәр ди. Аннан соң дур яң киблә ди. мисин пенсига ди. Лайыклы алга ди. Хәм бу тизгенә инде, билгән ише үзе торасы тугелме ди. Шәлей валекене менә бу хадис әйткән ише яхшытып эшләми, тулайым юмитириб, анда маннага шлий, шеке нейшин, узи тараса ту гэл. Слиб бойиша, старайтлин норми правилу ша, салмай, заливайтмай, армировитмай, фундаментни сокылдар анда маннага ия, шалтай-балтайгана, киык-миыккана, стинясын кутаря, абуйларын шапи, тубясын яу куя, шеке нейшин, шеке ул тараса ту гэл. Яхшы тапштами, зирнай жеткарим, хадис шарифтат кенши.

Монга ашукчан тапшыра. Бокшыгә инде. Күзалны кертергез, моны хәлен инде хәлдә. Әгәр дә бу хадисәткә ягыйс дип эшләгән булса, дөньяда ары хәтта булыр иде. Үзен яхшылыкка кайтыр иде. Бу кешене хәлен күзалны кертерүе. Ауртугел. Бу кеше а-й вай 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 ди, шәшләрен юлкый башын төта. Әйе. бит ди,

гайдык чүнүн қияфатын базрга ярамый. Утүришде өзүнүн курбанын аңлы равышта ямсылаган болса да, ул жиниясын кылыш менен үтүрэ келекти. Малик, Имам Малик, Шафиии хазар һәм Ахмад хатмал, жинияс седи курбанын нишеге үтүргән болса да, аналар шулай үтүрэ келед деп танаганнар. Анас бини Малик радиллаху анху айткан, бу белән бизәнгән Bir kız Medine uğramında or, şağa indi. Kümüş mizetle takkan. Hem şu nindir bir Yahudi ana taş bile ata bu kızga. Hem bu taş bile ata da bu taş deyip kızının jarahatli simirtin lira uçta. Hem bu balanı indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kütarıp gelirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kütarıp gelirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve

А менә башын куып ташка, нич ничек кызын атып үтерде ул, башына таш белән бер бу яхуд инде үтерәләр. Менә мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, бу шуны аңлашыла бу хадистән. Сезгә үтергә туры килсә, яхшы ысул белән үтергез ди. Ягъни шариатның кысаларына чыгып түгел, әмне кассас дигән нәрсә бар. Кассас. Bunu hakta Kur'an Kerim'de Allah Teala 45. Meyde suresinde ayet: "Beni İsrail'e Tevrat'ta dey. Beni İsrail, e İsrail e kavmine Allah Subhanahu Teala Tevrat kitabı verdi. Allah kitabı. Biz Tevrat kitabı, Allah kitabı şanabız. Bu Allah kitabı. Tevrat'ta kasasını farz kıldı dey. Yani kasasını. Yani uş bilen uş, kan bilen kanını tülav. İki üç deyim үше үе үтерелердей. Күс Көз чығарыушының күзе чығарыларрый. Бұрон жимерүінеңұрынны жимеррелер. олақ кисе үшнең қолақ киселлер. Тш сындырышының тышы сындырыыр Х башqa жәрхәтләр ишен жәрrahхәт бәрәбәрендә үуш алныыр. Бә үз хаҡыын сәдәха қылса Йғни Кім тарафынан болсаа да жәрхәл эгә кеше Qосас белән үуш алмisha Ваафу исә, яғни үтерүшенні офу исә, туған әлие. Туғаны гафу итсә бу гафу итүе гунахларның жуйылуына сәбәпче булыр ди әгәр дә берәү үтерүчен гафу итсә инде аңа жаза бирелми шариғат буйынша ул аны кешерде менә шуның хакта бу хадистә әйтте менә кайбер кешеләр бәлки аңламаскан булыр сезгә үтергә туры килсә яхшы сул белән үтергез дигән сүзне менә шуның хакта әйтеп үтте имам Сухьяна Сәури, Шулай ук Абу Халифа һәм Ахмед, Имам Ахмед, Рәхим Аллаһ тагъаляһи әйтте, "Утырушыны кылыч белән язаларак ят" дип санаганнар. Утыручыкны кылыч белән санаган. Имам әмма Имам Ахмед ике шө төрле фикрда дә булган. Шул икенче төп фикрен әйткән, утыручы ничек утырылган булса да, аныда Шулайы утыра килә дигән. Менә әлеге шушы 45-нче аятта Мәйдә сурасында тише сынган булса, тише сындырылга, чыккан булса, күзе Әйе. Бурын җимерсәгә, бурын җимергә, кулагы кискән кеше кулагы шулай тирип яфа, я конга кон белән Куръанда күрсәткәнчә яза бирә тиеш. Үзе бистә түгел, самовольный. Алла ярамый. Казый хөкем чыгарганнан соң бу, хөкемне башкарыла. башка, бу хөкемнәр бу Язалар худуд дип атала, яни худуд ясыл шариатта яза беру. Ул мәсәлән без башкарга тиеш төл. Чөнки шариат буынсек, кешенең қияфатын бузу һәм яндыру тыйла. Менә да Пәйгамбер сәллаллаһу алейхи салам Исан шагында да җан ялләрне, яңа түгел, хәтта Пәйгамбер сәллаллаһу алейхи салам э Исламда хем яндыруны тый юк эшләгән түгел. Хәйванларга да һәм җәкләргә дә кагыла

Allah-u Teala'nın gazabı bilen cazalav yaram idi. Yani kişiye bir vakitte de Allah-u Teala'nın gazabı bilen cazalav yaram. Yani ut bilen cazalav turundan da kuz alınak ile. Bile bunda bu hadis terliğine ettik biz. Onlar üçün tam bir tapkır. Kabakla bekte biz. Onlar bana kişilerde. Sizge ötürge oturuk Yani tarafından İslam de Ни деген азат болсын, яндырып өтүрүнү ислам дини тия. Шуңа күрә ислам балимлеринин күбесе хатта бүҗәкләрне дә яндыруга да нашар караган ашыла юк. Ибрахим Нахави бу Зулгалим çayanny yondırıw anın qiyafetın buzuğa tın degen İbrahim bin Nahawi rahimehullah tegalayh bu Hammad ibn Süleyman yani Abu Hanifa hazratlarning oqtuwchisı sheyhi bula yeah. Ümmü darda şoyıq aytkan bir şolarını yaramı degen İmam Ahmed şoyıq aytkan tir balıqnı de utta qızdıru yaramı degen тере килеш тотта икән утта килеш яндырга ярам дигән Имам Ахмәттә. Чөнки бу ут белән язалау. Фақат менә бар тик Аллаһ Тәгалә җаһаннамга кергән кафирләрнең дин душманларына Аллаһ газап кыла. Нәшмә күрә Аллаһ Раббыбыз шушы Коръән аятын, ягъни хадисдә әйткән шәп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дөреслектә дә кишегә Allah Teala'nın gazabı bile cezalav yarami diyen. Yani ut bile cezalav turuna süz bera. Bir vakit ne? Bir kişi tavukka taş atı işi kişinin yanına uzganda, Abdullah İbn Umar Umar İbn Hatta Baradiyallahu'nun oğlu kim bula işli diyen? Sıra o bile etkendi. Kim bula işli diyen? Peygamber F. Aleyhisselam bula işli işe lağınat kılı diyen. Yani niye etken шушылы әмәл белән шушы эшне атучы кешегә таш таш атучы кеше тавыкка ди аны аллаһ аллаһ тәғаланы қылды ди енді бұл хадистің ақырында бұл дәрестің ақырында хайван бұғазлауының сулларын айтып өтәсе килә пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтты аллаһың исі әгәр дә ди сіз дей құрбан шалырға жыйынсағыз құрбан шалырға жыйынсағыз Ягъни хайванның бугазын кескендә 4 тамырҙа кесә бит рәгъатти шариғат иҫмөйчә. Хайван бугазында Пәйгамбәр саллам яхшы итеп шалу муыындагы қан тамырларын кесөне ҡуйҙалдына тота. Пәйгамбәр саллам шайтан сызығын ҡалдыруны, ягъни шалғында тирәнигенә кесеп тамырларын ҡалдыруны тигән. Менә шуңа күрә хайван шалғында да Шала турган орынга алып барып яткырга тиеш. Пичакны хайван алдында койра ярамый, кайбер кишлер менә яхилик наданлык белән шунда хайванны җыгып салган, әй, хайван шунда ята. Хаман вакытта үткәрә дә инде, хайван да ята. Тиз итеп салыгыз диде бит пеңбар бу хадисдә. Хайванны яфалай мә тиз һәм үткән пичак белән чалырга әмр Аллаһның Менә курбан аны

сарыкның үстерәп барганын кулагыннан. Шуны күргәч Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Әйе, сарыкның кулагыннан үстерә барыш кишегә. Кулагыннан үстерә барма дигән, аңа тимә дигән, ялыннан дигән, җыннан, җыннан тот дигән. Менә шул сәбәпле менә бездә бу хайваннарның шалган вакытта бугазлаганда бирәк тә. Аңларга тиеш. Бу курбанлыгыбыз Аллаһ Иш халык ратиш. Менә үземә мәхәсән күрә тору килде. Әлбәттә күрәсең дә белгәннән әйтәргә тиешмиз кисетү ясатыш. Аны курлау нигезен түгел. Бисмиллаһи рахмани рахим дип курбан шалат. Бер җигә тиנדм. Әлбәттә инде му슬ман түгел инде, ни барыбер шай булса да, без күргән нәрсә, белгән нәрсә күребез икән шулны. Әгәр әй мичә қолдарсак Аллаһ ка шулда без унақты булабыз. Унақты булган екен, онша без жоққа тиеш булабыз Аллаһ ка шулда. И. Ол шул жигит бисмиллахи рахман рахим деп шул курбанга дейін хайванны шалып тора. Мен Аллаһның рахмәті бу жигитке ескерту үшін минем аша шулда менгә бу җиме булырга туры килде. Ничә айлык тә мин ул җиргә барып, курбандық алып шулда курбана салсак та, мен шукур исемнән Аллаһ Раббыз күрсәтте.

Şu sebeple Bismillahirrahmanirrahim. Eğer de şalasın yıkan kardeşim. Ana mağnası rahimli, şefkatli deyip anı mağnası Rahimli. Demek sen şu şalayı tıp boğan benim başkır alasın Bismillahirrahmanirrahim. Rahimli, rahim, rahimli, şefkatli zatının isimine suyan deyip etsen sen bulup şağa sen bu amelin Allah'a şu şu rahimli şefkatli bit bu. И субханалла, хазрати, Аллах рахмати, я сказал, я бейди, я не понимаю, что я не Шуа кура, башлаганда, изги хаман иштеганда, ислам миндан, бисмиллях, дебе табыз. Бисмиллях, деген сөз, Аллахның исимы билен иштейм, бошни, деп. Башкала керек, дейдим, бокарлышима. Шуа кура, нәсен ишетсеса, біз бисмиллях, деп, имшаатлык билен, библаха куратып, курбаны бізны. Ничек Ибрахим, алейсалям, курбаны деп,

барысын Аллах Алла Тәгалә газа ваҗил разый булыш итеп башкарарга Әгәр дә шулай башкарсак, шушы кагыйдәләргә нормалар без кирсәк, без ул дөньяда да һәм ахиретдә дә бәхет булабыз. Алла Субхана ва Тәгалә газа Мухаммад галәйса шушы хадис шарифта әйткәнчә дөрес итеп гамәл кылып, харамдан сакланып, Аллаһны кушкана үтәп насиб ва кавли хаза ли ва